белгечләре һәрвакыт үз төбәкләренең тарих, авылларының тарихы белән кызыксынып яшәгәннәр. Ул революциягә кадәр дә булган, ул егерменче гасырда булган, хәзер дә. Соңгы вакытта Татар конгрессы безнең Татарстандагы һәм читтә татар дөньясында яшәүче галимнәрне һәм төбәк өйрәнүчеләрне җирле хөкүмәтләр белән берләштереп, берничә съезд без үткәрдек. Менә ике-өч елда безнең Казанда, Уфада съездлар булды. Шуннан әйтеп китәргә кирәк, менә хәзер бүген эшмәкәрләр җыелды. Без, краеведлар, аларның да съездларында катнашабыз. Нигә? Сез беләсезме, безнең эшне эшләгәндә өч юнәлеш, өч төркем эшләргә тиеш. Беренчедән, чынлап та галимнәр. Алар тарихны беләләр, кызыксыналар, язырга тырышалар. Икенчедән, төбәкчеләр, авылда яшәүче кешеләр, алар чынлап та материалны беләләр. Аларга методика җитми. Шуның өчен галимнәр белән бергә эшләү аларга яхшы, дөрес тә. Өченчесе инде җирле хөкүмәт һәм спонсорлар, то есть безнең предпринимательләр. Бергә эшләсәк, безнең эш алга барачак. Шуның өчен безнең максат хәзер инде татар авылларының тарихын язу. Татарстанда ул башка милләт авылларын да өйрәнү, ә читтә күбрәк татар авылларын өйрәнү. Безнең, беләсезме, берничә төркем дип әйтергә була. Беренчедән, безнең әле юкка чыккан авылларның да тарихын язырга кирәк. Беләсездер, илленче, алтмышынчы елларда, революциягә кадәр дә күп авыллар юкка чыкты. Аларны да игътибар итәргә кирәк. Юкка чыгачак авыллар да бар. Халык җитми авылларда. И исән-сау эшләүче авыллар да бар. Аларның да тарихын белә. Күп авылларның без татар авылларының тарихы бик борынгы. Менә без соңгы вакытта бергә эшләгәндә предпринимательләр белән дип әйтим, һәм үзебез тарихчылар, һәм җирле музей хезмәткәрләре, укытучылар, төбәкчеләр һәм җирле хакимият берничә юнәлештә эшлибез. Беренчедән, оештыру эше дип әйтер идем. Чөнки соңгы елларда оештыру өчен безне ничек язырга тарихны, безгә кирәк архивларда эшләргә. Архивларда эшләү өчен проблемалар күп, анда безгә китаплар чыгарырга, материалларны өйрәнергә, шәҗәрәләрне, шәхесләрнең тарихын, нинди менә соңгы вакытта Саратовта, Башкортстанда, Пензада, башка өлкәләрдә, Татарстанда Хәзер архивларда эшләп, материалларны җыеп баралар. Татарның нинди материаллары бар, татар тарихы, татар авыллары, татар шәхесләре. Ул материал юнәлештә эшли, аны төбәкчеләр күбрәк эшләде, но соңгы вакытта без инде оештырдык ул эшне, эш башланды. Икенчедән әйтергә кирәк, авылларда бик күп музейлар. Ләкин иске йортлар, иске музейлар җимерелеп бара, материаллар югалып бара. Менә, мәсәлән, авылларда бик күп мәктәпләр бар. Ул мәктәпләрдә табылдыклар саклана. Ләкин кайсы вакытта мәктәпләрнең статусын әзәйтәләр, күчертәләр. СОШ әйләнә, ОШ дип әйтик. Шул вакытта садиклар ачалар. И булган материаллар югалып бара. Ләкин без инде күп районнарга чыгып, мәсәлән, менә монда Ришат әфәнде тора, ул белә. Мөслим районы, Азнакай районы һәм башка районнарда җитәкчеләргә чыгып, ул музейларны яңадан төзәтеп, яңадан яңартып, яңа биналар төзеп куйдылар. Күп районнарда ул эш бара. Икенче юнәлеш дип әйтсәм, бу безнең халык белән бергә читкә, менә Фәрит әфәнде дөрес әйтте, без читкә чыгып, хәзер районнарда конференцияләр үткәрәбез. Районнар тарихы, авыллар тарихы. Ул эш бик яхшы бара күп районнарда. Менә әйтеп китәргә кирәк, аларны конференция үткәргәндә төрле, беренчедән, без китаплар да чыгарабыз, күп проблемаларны күтәрәбез анда, борынгы тарих, Урта гасыр тарихы, яңа тарих, совет чоры һәм башка материаллар бик күтәрелеп бара, кызыксынулар һәм китаплар да чыгып бара. Менә бер генә әйтеп китәргә кирәк момент. Мәсәлән, без былтыр Сабантуйда булдык, Акбуй Сабантуй Төмәнәк дигән авылда, сез беләсез. Төмәнәк дигән Башкортстанның авылында бик матур гына Сабантуй үтте. Быел ул Сабантуй булачак Азнакай районында. Мин июнь аенда булырга тиеш дип уйлыйм. Марсель Зөфәровичка, Азнакайның җитәкчесенә чыктым тәкъдим белән, ул безне хуплады. Унҗиденче майда без Азнакайда уже өченче тапкыр зур итеп конференция үткәрәбез. Бу тапкыр конференциянең русча әйтәм исемен, Человек и природа бассейна реки Ик, история и современность. Бу конференциядә безнең инде катнашырга тиеш беренче Татарстан районнары, икенчедән Башкортстан һәм Оренбург. Читтән килсәләр дә бик әйбәт булыр. Шуннан алдан әйтеп китәргә кирәк, безнең әле алда өченче, бишенче апрельдә Казанда булачак безнең гомумтатар оешмасының һәм Татарстан төбәкчеләренең оешмасының съезды. Сез без сезгә әлегә тәкъдим белән чыгарбыз, сезнең делегатларыгызны җибәрергә Казанга без инде менә хәзер әзерлек эшен башлыйбыз. Шуннан әйтеп китәргә кирәк мондый бер юнәлешне. Без күбрәк читтә эшләргә туры килә. Менә китаплар язганда безнең күп материаллар җитми. Районнарда менә бик күп китап чыгаралар. Мәсәлән, Татарстанда гына 2 елда 223 китап чыкты минем саным буенча гына. Авыллар тарихы буенча. Бер генә район бар, Чирмешән, мәсәлән. Чирмешәндә 42 авыл бар. Ләкин ун елда 82, 72 китап чыккан. Бер районда гына. Ә күп районнарда андый эшләр бара. Азнакайда ел саен дүрт-биш китап чыга, мәсәлән. Биектауда да, Кукмарада да һәм Россия төбәкләрендә дә андый эшне алып баралар. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, без китапларны чыгарганда безнең бер проблема килеп чыга. Менә күптән түгел генә мин булып кайттым Балтач районында. Бик матур китап чыгардылар, Кара ил дигән китап анда. Анда безнең күп районнарда китапларның күбесе совет чоры. Совет чоры яки унҗиденче-унсигезенче гасыр. Ләкин борынгы чорга җитми. Шуның өчен безгә фәнни эшләр алып барырга кирәк. Археология, кабер ташларын өйрәнү һәм башка. Шуның өчен сезнең бизнесменнарның безгә ярдәме кирәк. Менә шул нәрсәләрне әйтәсем килгән. Сезгә бик зур рәхмәт. Казанга килүегез өчен һәм Бик зур рәхмәт.